Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Николаевка районы Нагорный бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Байбулатов Хамза Хасан улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Халидә Джиганшеевна, кызлары Гөлнара тормыш иптәше Илдар, гүзәл тормыш иптәше Руслан, оныклары Амир, Ислам, Амина, Мәдинә, Камилә һәм София һәм кода-кодагылары кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ишле гаиләдә икенче бала булып, яраткан тормыш иптәшем һәм әткәебез Зур Ширкли авылында 60 ел элек дөньяга аваз салган булган. 1978 елны гаиләне кара кайгы булыты каплый. Әниләре вафат була. Армия сафларына да әтиебезне озатып өлгермәй әбиебез. Яшь егет 2 ел Мәскәү өлкәсе Нарафаминск шәһәрендә хәрби хезмәтен үтәп кайта. Батыр ир-ат кайтуынча гашыйк булып, әниебез Халидә Джиганшеевна белән матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне, 2 кызларын, Гөлнара һәм Гүзәлне тәрбияләп үстерделәр. 32 ел гомеребез Ульяновск өлкәсенең Яңамай авылында үтте. 2014 елны Николаевка районы Нагорный бистәсенә күчеп кайттык. Бүгенге көндә инде әти-әниебезнең 6 уныклары гомерләрен бизәп торалар. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылыкта. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына 38 ел бергә гомер итәргә мөмкиндер ул. Әйе, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Син, кадерлем, тормышыбызның тоткасы. Гомерең буе барыбызны да үз канатың астында алып яши белүче өчен ир әти була белдең. Шуңа да гаиләбездә абруең һәр вакыт зур. Син дип җанатабыз, яратабыз, санлыйбыз. Рәхмәт, мең рәхмәт барысы өчен дә. Асыл ирләр генә үтә алган, тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмаз беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратамын сине. Минем өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Әтиләр еш кына бу тормышта әниләрнең ышыгында калалар. Әйе, әниләргә җырларны да, шигырьләрне дә багышлап күбрәк язалар. Ләкин әти дигән кешеләр, алар әниләр белән бер рәттән безнең хакта кайгыртып, безнең өчен җаннарын кызганмыйча, саулыклары, вакытлары белән санашмыйча хезмәт куялар. Балаларым матур үссеннәр дип тырышалар. Безнең әтиебез дә нәкъ шундыйларның берсе. Гаиләбезне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яши ул. Әтиебез, әниебез өчен бик кадерле яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомере буе кулны кулга тотып, бу тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтиебез, яраткан бабакаебыз. Бүген синең матур туган көнең. Гомер бәйрәмең белән кытлап, без ихластан сиңа саулыклы, бәхетле озын гомер телибез. Без улыгайсак та синең өчен һаман балалар икәнебезне сизәбез. Синең бер карашыңнан бала чактан ук барысын да аңлый идек. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдек. Һәм бүген дә нинди генә эшләр башламыйк, синнән башта хәер-фатыйха һәм киңәш алабыз. Кадерле без, 1000 яшә, безнең бәхеткә, әниебез бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнми янсын. Анда безне каршы алыр өчен исән-имин сез булыгыз. Әтиебез ышыгында үстек, нәкъ биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман матур яшә әле тагында. Янәшәңдә сөйгән гомер ярың, тирә-юньдә бала оныклар, бер кайчан да капламаса иде баш очыңны кара болытлар. Барсы өчен сиңа рәхмәт укып, кытлар өчен килдек кунакка, синең яннарыңнан әти җаным китеп булмыш ул узакка. Язсын Раббым озын-озак кына, бала булып безгә калырга. Газиз булган әти-әниемнең яннарына сөеп кайтырга. Кытлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең тулсын бер бөтен. Иң матур, иң шатлыклысы булсын син дөньяга туган көн бүген. Кадерле Хамза Хасанович, яраткан хатыныгыз, бала оныкларыгызның теләкләренә без дә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Алтымыш еллар буйлап килә
Altmışlardan narda, bextli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barda. Altmışlardan narda, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle kutme dağda. Altmışlarım akıra, bugüne gepkin şotlıklarım, balalarım, tuğanlarım, jonday kurgen jon dostlarım, min sizinin bilen, ömür bilgen porun bilen, sizde yakınlarım bilen, jırlar bilen. Altmışlardan narda, bextli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barda. Altmışlardan narda, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle kutme dağda. Altmışlarım akıra, gözleri yoz gül bilen, gözlerini yoz ittesi var, 50 yüzge jittesi var, dip yaşık sizin bilen. Altmışlardan narda, bextli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barda. Altmışlardan narda, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle kutme dağda. Altmışlardan narda, altmışlardan narda. Altmışlardan narda, bextli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barda. Altmışlardan narda, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle kutme dağda. Altmışlardan narda, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle kutme dağda, elle kutme dağda. Altmışlardan narda.